Татарстан Язучылар берлеге әгъзалары беренче тапкыр ачык һавада съезд үткәрделәр. Барысы да Саба районының Мингәр ял базасында җыелдылар. Табигать хозурында иҗат материаллары туплаучы шагыйрь язучылар белән Ләлә Зәйнуллин да очрашып кайтты. Республиканың матур бер төбәге Саба районы Мингәр авылында бер төркем язучылар атна 10 көн иҗат белән шөгыльләнде. Аларны танылган эшмәкәр Җәүдәт Миннәхмәтов үзе төзегән ял үзәгенә кунакка чакырды. Гаҗәеп табигать пешмагана, табигать кочагына утырган урында язучыларны чакырып алу һәм аларга ял итүне оештыру, иҗат итәргә мөмкинлек бирү. Biz әлбәттә бу идеяны күтәреп алдык, чөнки бу моңарча булган хәл түгел иде. Семейка манарасының игезәге бар монда. Хәтта ул беренче метрга озынрак та икән әле нидән шул Семейка манарасыннан. Ул шулай ук кунакханә, аның янында 5 йолдызлы кунакханә. Безнең язучылар инде табигать кочагына урнаштырылган аерым йортларга һәм әлбәттә аларга иҗат итәргә бөтен мөмкинлекләр тудырылды. Мөхтәрәм язучылар белән очрашуга Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов та килде. Үз ягының матурлыгы җанга якын. Аны бернинди чит илләр белән чагыштырып булмый. Табигатьнең матурлыгы фатир тәрәзәсеннән күренми. Аның өчен табигатькә чыгарга, авылга кайтырга кирәк. Нәкъ менә шул матурлык язучыларга иҗат итәргә илһам биргән. Әллә каян эзләп тапты. Шешәк иснәп йөргән чакта Мингәрнең бал корты чакты. Түгел эшеп бетерерлек бер үк кына шагыйрь канын. Кортлары да бик яраткач, Мингәргә килермен тагын. Киләчәктә биредә туган язмаларны китап итеп бастыру хыялы да бар. Максатыбыз журналистлар белән бергәләшеп, менә безнең язучылар язган шигырьләр, рәсемнәр, ясаган рәсемнәр белән шактый зур матур альбом формасында китап чыгару. Оҗмахка тиң җирдә туган шигырьләрен көйгә салып, яңа җырлар иҗат итәргә дә өлгергән алар. Мингәрнең табигате теләсә кайсы фасылда сокланып туймаслык. Мондый иҗат остаханәләрен елның төрле фасылында уздырырга ниятлиләр. Әлбәттә, профессионал һәр җирдә язарга тиеш. Монда инде мондый табигатьтә, мондый уңайлыклары булган ял итү комплексында язмый калу әлбәттә гөнаһ. Туган ягының данын еракларга таратырлык дәрәҗәгә күтәрү эшмәкәр Җәүдәт Миннәхмәтовның күңел халәте, яшәү рәвеше. Язучы кешеләргә кирәк матур, сулы, агачлы урыннар. Язучылар өчен язарга табигатьнең бөтен матурлыгы монда ясалган. Бу минем 20-25 еллык хезмәт. Шуңа күрә минем аларга күрсәтәсем килде. Аларны беренче генә тапкыр түгел, тагын чакырачакмын әле. Художниклар килеп бик матур итеп рәсемнәр ясап киттеләр. Менә һәр язучылар да шушында килеп бераз күргәннән соң минемчә әзрәк авыл халкына, табигатькә фикер үзгәрер дип. Изгелек эшләдә суга салды халык мәкале. Эшмәкәр Җәүдәт Миннәхмәтовның әдәбият сәнгать әһелләренә хәер хаклы булуы еллар узган саен ныграк нәтиҗә бирер әле. Белүебезчә, һәр халыкның бай мирасы әдәбият сәнгать әсәрләре аша чагыла. Ләлә Зәйнуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары, Саба районы.